Рәхәтенә ирешергә дә үзең ярдәмчел кыл. Әй, Раббым, эшләрендә уңышлыклар биреп, алдагы дәрәҗәләрне, үрләрне яуларга да үзең ярдәмчел әйлә. Салават бу игелекле эшләрне бик күп эшләде. Алланың рәхмәте яусын. Амин. Үзен шулай искә алучылар күп булыр. Әлфия Абзалова турында сөйли. Чиләбегә бу кадәр барып төштек. Нагрәйтә беттек инде. Апшып киткән дигәннәр нигә? Телефонда. Илһам абыйны үлеп ярата идек инде гаиләбез белән. Илһам абыйның җырларын концертларына барганда мин күземне җомып кына тыңлыйм. Шуңа күрә бик зур сиңа рәхмәт. Ләйсәнке, сине дә бик ярата иде әни. Чәй куелган, мәен дә тапканнар каяндыр менә шундый бер-берсенә ярдәмчел Бер-берсе белән аралашып яшәгәннәр алар гомер буе. Бик зур рәхмәт, урыннары Илһам абый җомахта белән булсын. Камал Инде театры артистлары хәзер турында. менә.